бәйрәм территориясына килгән һәрбер кеше үзен анда кирәкле дип санап, үзенә кызыклы ниндидер урыннарда шушында көн әйләнәсендә нәрсәгәдер өйрәнеп, нәрсә өчендер сөенеп, нәрсәдәдер шатланып, кара мин бүген бәйрәмдә булдым дигән менә шушы эмоциональ дип әйтәгәндә күңел кичерешләр белән кайтырга тиеш дип исәплибез. Шуңа бәйле рәвештә без инде менә алдагы елларга белән чагыштырып карасак, biz бик күп мәйданчыклар өстәмә эшләүне күз алдында тотабыз. Узган ел инде без бик күп эшләгән идек, быел тагын аларны да арттырып, гадәттәгечә инде сәгать 10-да пролог башланып китә инде, аннан соң 10-да 45-тә ул бетәр дип исәплибез. Һәм 10-да 45-тән безнең бик күп мәйданчыклар эшләячәк. Төп мәйдан инде ул безнең төп сәхнә, шушы төп сәхнәдә концерт программасы бара. Ул концерт программасы белән бергә параллель рәвештә Камаринская һәм Заваленка дигән концерт программалары бара. Аның берсендә әйтик, Заваленкада обрядлар булса, Камаринскада анда инде рус җырлары дип әйтик инде, рус халык җырларына түгел, монда гомумән рус җырын яратучы төркемнәр, рус җыр ансамбльләре, рус халык җыр ансамбльләре, рус җыр ансамбльләре. Аннан соң үзләре теләүчеләр, солистлар, кайсы бер гармончылар шулардан менеп рускиләрен уйнап шул кадәр төшәргә телиләр. Без инде менә аның үзенең программасы төзелгән. Сәгать 10:45-тән сәгать 14:00-га кадәр менә бу 3 концерт мәйданчыгында эшләячәк. Алардан тыш тагын безнең быел эшләячәк Чистай Ишевалды дип әйтик инде, аның Чистай районы, авыл йорты дип әйтик инде, рус традициясенә мөнәсәбәтле күренешләр белән алар үзләренең коллективлары белән киләләр. Шунда чәйләрендә чиртәләр, кыймакларын да шаталар дигәндәй. Һәм инде шул ук вакытта без менә башка еллардан аермалы буларак килә күренекле продюсер, этномузыколог, шуның өстенә үзе бик яхшы башкаручы, танылган дип әйтик инде рус халык җырларын башкару, рус фольклор җырларын танылган башкаручы Сергей Николаевич Старостин. Ул Мәскәү рус дәүләт фольклор үзәгендә нематериальный культурный наследие буенча генераль директорның урынбасары булып эшли. Ул инде менә әлеге кинозалда дип әйтик инде, киносеанслар, аның киносеанслары булачак. Менә шул киносеансларында ул күрсәтәчәк үзенең фильмнарын. Ул инде төрле Россия Федерациясендә яшәүче төрле русларның этник төркемнәренә мөнәсәбәтле фильмнар, музыкаль традицияларга бәйле. Бер шуның YouTube'та да бар әлеге фильмнар, уларның культура каналында да тапшыру бар, янында да күрсәтә иде. Ләкин менә шундый үзенчәлекле фильмнарны без инде үзебезнең фольклор төркемнәренә дә күрсәтербез, халык җыр ансамбльләре, халык җыр ансамбльләренә дә күрсәтербез дибез. Ләкин беренче чиратта безнең инде ихтыяҗыбыз бераз арып киткәннән соң кемнеңдер килеп ипләп кенә шунда 10-15 минутны вакытны бушка уздырмыйча бик кызыклы гына гаҗәп үзенчәлекле фильмнарны карап тору мөмкинлеге булыр дибез. Аның киносеанстан ерак түгел, Күл буе урамында, Озерный дигән урам Никольская авылының әлеге күл буенда анда кичке уеннар, без инде вечерочные дибез, русские вечерки, аңа бәйле интерактивлар, теләсәк кемнең ничек анда инде халык белән эшли белә торган төркемнәр киләләр. Алар мәсәлән сез килеп керәсез, рәхәтләнеп, алар белән бер рәткә басып, әлеге уеннарны уйный аласыз. Кемнәр уйнап кына калмадым, карам мин өйрәндем дип әйтә дип бер кадәр кемгәдер кызыкта булыр. Шул ук вакытта инде гадәттә безнең бер кадәр яшьрәкләр дип әйтик инде, бер кадәр яшьрәкләр дигәндә теге яшь аралыгы ул 8 яшьлектә булырга мөмкин, 48 яшьлектә булырга мөмкин. Анда инде шушында шушы нигә Инстаграмга төшү мөмкинлекләре, мин караванда дигән кем өчендер ул архив, аларны да без ул якны да уйладык, бик матур. Туристларны җәлеп итүгә бәйле. Һәм гомумән менә кызыксынып килгән кеше үзен бер катты кибет базарда йөргән кебек сәүдәрәтләрен йөреп чыкканнан соң нәрсә эшләргә белмәсен дип түгел. Сәүдәрәт үз алдына, менә монысы инде шушы тагын сәүдә өчен түгел, сувенир алыр өчен түгел, киресенчә менә шуның өчен килгәннәр өчен анда инде безнең шулай мәйданнарыбыз бар. Аннары театр Народа дигән шулай бер мәйданчыгыбыз эшләячәк. Анда инде традицион рус костюм, халык костюмнарына бәйле үзенә күрә концерт программасы белән бергә ликбез да алып барылачак. Ликбез дигән сүз инде монда сөйләү, күрсәтү, монысы ничек атала, шунда ук интерактивлар, шунда ук сораулар, шунда ук бүләкләр, бу нәрсә дип атала. Менә шундыйрак форматта